Ағашны уйып ясау. Сәлем, дускайым! Бүген без күршебездә генә яшәгән Мордва халкының ағаштан кисеп ясау сәнгате белән танышырбыз. Һәм аны кәгазьгә дә төшерербез. Әзер булсаң, ак кәгазь битен һәм төсле карандашларыңны ал да ясый башлыйк. Әйдәле, ағаштан уйып ясалган атны кәгазьгә төшерик. Башта кара карандаш белән аның формасын ясыйк. Ашыкмыйча гына минем арттан кабатла. Ағаштан әйберләр ясау бик җиңел эш түгел. Шулай да Мордва халкы моны булдыра. Уенчыклар гына түгел, тәрәзә рамнары, табак савыт, төрле кирәк-яраклар да ясыялар. Шуңа бу халыкның йортлары да бик матур булып аерылып тора. Әйдә атыбызга койрык та ясап куйыйк әле. Без ясаячак ат сиңа ошар дип уйлыйм. Аның ялына да, койрыгына да өстәмә сызыклар сызыйк. Алай ул чын атка охшап калачак. Агач ат уенчыкның ялын мордвалар бик кызык итеп кипкән саламнан яки мунчаладан, ягъни юкә кайрысыннан ясаганнар. Кипкән саламнарны башта бер-берсе белән бәйләгәннәр. Аннары ат фигурасына беркеткәннәр. Мордва халкы иҗатының бу төре инде бик күптәннән билгеле. Агач осталары үзләренең эшләнмәләрен төрлечә бизәгән. Күбрәк Мордва халкының милли бизәкләрен ясаганнар. Без дә синең белән атыбызны матур итеп бизәрбез. Әлегә әйдә аның иярен ясыйк. Аркасына шакмаклы җәймә ясыйк. Кара, менә шулай. Бик матур. Атыбызның муенына төрле зурлыктагы түгәрәкләр төшерик. Алмачуар кебек булсын. Агач атларга да төрле бизәкләр ясаганнар. Тик аларны карандаш яки помала белән түгел, агачка очлы пәке белән эзләр ясап бизәгәннәр. Күз алдына гына китер, нинди нәфис һәм авыр хезмәт. Мордва халкының милли бизәкләре вак шакмаклар, өчпочмаклар, кичкенә тигез фигуралардан тора. Агач атларны кайчакта тәгәрмәчле итеп ясаганнар. Кызларга курчакны да агачтан уйып ясый торган булганнар. Мөгаен, андый уенчык озак саклангандыр. Агачтан ясалган уенчыклар хәзердә бик популяр. Алар файдалы санала һәм тирә-юньгә зыян китерми. Рәсемне ясап бетергәч, төсле карандашларга тотынсак та була. Нинди төсләр белән буярга икән? Чыкып ясалган бизәкләре булганга күрә, Мордва халкы агач атның үзен буямаган. Мин дә үземнең атымны агач төсенә буярга булдым. Ачык көрән яки кызгылт сары төс белән буясак, шәп булыр кебек. Бүгенге көндә Мордва халкының агачтан киселгән мондый уенчыклары бөтен Россиягә таралган. Аларны туристлар да үз итә. Хәзер әйдәле атыбызның ялын һәм койрыгын сары төс белән буяп куйык. Бүгенге көндә Мордва уенчыклары ясаучы агач осталары бик күп калмаган. Алар бүгенгәчә үз һөнәрләрен һәм милли традицияләрен саклап, киләсе буыннарга тапшырырга тырыша. Андый эшләнмәләрне һәм агач осталарын төрле ярминкәләрдә күрергә була. Син дә кул эшенә бик оста булып чыктың бит. Афәрин. Хәзергә сау булашыйк. Киләсе очрашуларга хәтле.